Исәнмесез. Рәхмәт Кемешнең газетасы коллективына әдәби квиз оештырганыгыз өчен, безнең иҗатны халыкка пропагандалаганыгыз өчен. Мин чынлап та Таш районы Күчәк авылында дөньяга килдем. Шаллы педагогия институтының филология факультетін тамамладым. Беренче шыгарым 6-нчы сыйныфта укыганда язылды. Аның сәбәпчесе әдәбият укытучысы Зәнфир апа булды. Ул инде балалар сочинение язганда шигырьләр юлы белән дә яза аласыз дигәннән соң минем 4 кенә еллык шигырем күңелдә туды. Һәм шул көннән соң инде кулымнан каләмнең төшкәне юк дисәм дә була. Һәм шигырьләрем Татарстан китап нәшриятында беренче мәртәбә 1979 елда Яшьлегем чаллы дигән күмәк җыентыкта басылып чыгу, ул минем өчен бик зур мәртәбә булды. Хезмәт юлымны мин Чаллыда КамАЗның двигательләр заводында башлап җибәрдем һәм йөк тиягеч машинада 20 елга якын хезмәт куйдым. Күңел радиосын белән дә минем тормыш юлым бәйләнгән. 8 елында хезмәт куеп, әдәби тапшырулар, Илһам Нур һәм әдәби учак тапшыруларында 100-гә якын әдәбият сәнгать кешесенең язмышын һәм иҗат юлын яктыртуым белән дә бәхетлемен. Бүген көндә Мәйдан журналында